Мына шулай ташкын басты. Урын төшті әдірек. 15 сантиметрға. Шул тирә. Мына Кискатова артыр микән нишләр? Вилли кайда килеп яткан? Урыны аз барда, әйбәт, нормальный урын нишәп. Монда килгәндер. Кире анда итеп куябын хәзер. Урамны төшерәм. Шулай. Хәзер капканы асайым әле. Так. Капканы. О. Аксарлыктар килгән, кайдан килгәннәр? Бездә монда елга тип алганнар. Мына шулай гына. Вот. Мына. Ярылты был буда. Именно маңкына құтыл хайрай бұл тау. Молодец. Давай.